Sibir fanatlары qarşı шығады Татарстан гимнына. Sizдің ашуына кетіре ме гимн? Ашуына кетірмей. Тоқтағыстағы бір сұрау. Мына президент институтына да қарсы шығалар. Бір ғана президентлерға тиісті айтады Россияда. Mesela Миниханов башлық болсын, онда хан болсын, президент болмасын деп айтады. Сіз неше көресіз? Алар yolға шалар. Татарстан президенті қаларға тиісті? Тиеш. Біздің конституция бойынша екі дәулет тілі, татар тілі һәм рус тілі. Татар тілі болырға тиеш. Үйренесіз ме сіз өзіңізді? Үйренген. Балаларына да үйретеміз, біздің балаларын туғандарымызына татар тіліне үйретеміз. А если сказать, что не будет татарстанского гимна, вы как отреагируете? Конечно, уважение надо иметь. Гимн всего лишь 1,5 минуты занимает. Вот еще один вопрос. Из федерального центра говорят, что институт президентства должно быть только в России. Президент должен только быть один в России. У нас вот есть институт президентства. Вы за или против? Наверное, да. Чтобы осталось, сохранилось, да? А что для вас дает это? Какие плюсы? Какие минусы? Не знаю даже. Я так приблизительно ответил. Точно могу сказать. Эдуард, сейчас по конституции у нас два языка, татарский и русский. Как вы считаете, должно ли оставаться татарский язык государственный и должно ли изучаться? Вы изучали сами? Да, я татарский закончил. Sibir fanatlары Татарстанда Татарстан гимнінің ойналуын тілемейлер. Сен неше қарайсың бұл fikirге? Мен мұны кескім келіп қалғам. Бұл чөнки бұл бірнеше башқа сыймаслык нәрсе. Бұл Татарстан гимні ойнау, бұл Қазанда бір кімге қамаша аламай деп ойлаймын. Шулай ук Сибирға дагы көп вакытны дагы алмай, эгер дә ул яктан әйтәләр икән, ну ничек дип әйтим, ул теге Татарстанның гомеренә кыстылар инде ул. Теге аптырарға керекмидер деп ойлаймын. Ойналырға тиеш деп айтасың. Мен ойналырға тиеш деймін. Мына бит Мәскәү көбрәк шул Татарстанның президент институтының бетерелүендә телик, шулай бит. Мына бу fikirгә ничек карыйсың? Калырга тиешме президент институты Татарстанда? Ну, миңа калса, бу теге тоже ике төрлерәк фикер. Моны кискен генә әйтеп булмый, беренчедә калырга тиеш түгел дип, һәр кешенең үз фикередер миңа калса. Ну, минем уйлавымча, президент, менә мин шәхсән үзем шулай уйлыйм, президент илгә берәү булсын. Монда башлык дип калдырсаң, янда башка исем, берәр исем дисәң бу. Бу бер кемгә комаша уламый. Бу бер кемгә. Президент исемен комаша уламыйсың инша. Президент дигән атамамы? Ул да комаша уламый. Ул да калса була. Ну бит президент калдыны, ул әйтик хан булдыны, ул янда башлык булдыны. Ул бит аның бит аңа карап аның вазифалары шикләнмәй. Вазифалары шул ук кала. Исемне үзгәртүдән, теге кушылучыларның урынын алыштырудан сум үзгәрми дигән кебек. Шуның шикелле. Ойындар алдынан ике гимн уйнатыла, Россия һәм Татарстанныкы. Сезнең ачуына китермейме ул? Юк, китермей. Китермей ачуына. Сибир фанатлары каршы чыга, бер генә гимн булырга тиеш дип әйтәләр. Ничек күрәсез? Татарстанда яшәбез без. Татарстан гимны булырга тиешме? А Татарстанда президент институты сакланырга тиешме? Ничек күрәсез? Президент булса? Институты. Президентлык сакланырга тиешме? Сез якларга чыгар идегез Чыгар идек. А сезгә нәрсә бирә ул президент булу? Яңсын айта алмыйм. Конституция буенча менә безнең ике дәүләт теле, рус теле һәм татар теле. Татарча өйрәнергә тиешләрме, яшәргә тиешләрме? Тиешләр. Өйрәнәсезме авылыгызда? Восток. 5-й матч на льду Нефть-арены. Команды Сибирь, Новосибирская область, Акбарс, Казань. Государственный гимн Российской Федерации.